Assalamu alaikum cemaat. Biz yeniden Kamal Teatrı'nda. Çünkü nәкъ bunda bugün Альберт Шакировның Сәфәр деген пьесасы Dünya күрә. Dünya күрә дейм. Biz 4'есе, 5'есе, 6'сы бара алмадык. Biz менә 7'се килергә булдык. Юкка гына түгел җәмәгать, чөнки нәкъ менә премьерадан тыш бүген монда Камал театры сәхнәсендә Марсель Салимҗановның театр премиясын, 4-нче театр премиясын тапшыралар. Кем инде ул бүләкләргә лаеклы, сез аның хәзер һәммәсен дә күрерсез, үзегез бәя бирерсез дип ышанып калам. Һәм дә инде әгәр дә безгә бәхет елмайса, безгә бәхет елмая, Аллага шөкер, әлхәмдүлилләh. Без Сәфәр пьесасының авторы белән әз-мәз булса да сөйләшеп алырга тырышырбыз, сүз бирәм. Карарбыз, нәрсәләр килеп чыгасын. Яшәсен театр, театр дәва. Киттек карарга премьераны җәмәгать. Нәрсәләр буласын, сез хәзер барысын да үзегез күрерсез. Башлар иләнә бит. Hayırlı iş, kadirli tiyatr sevişi dostlarımız. Bugün 7 noyabr. Marcel Hakimoğlu Salimjanov'ның туган көне. Бәйрәм белән сезне. Şuşu sahneden 2002 yıldan beri Marcel abinin tuğan gününe yaңа spektakl çıkarga dip vədə vergan idi. 2 liste yıl davamında indi biz ulug rejissörümüz, ustazımız Marcel abinin istədiğin yaңа spektakl çıkarıp başlayabız. Әйе, традициябезгә biz bu yılda тугры. Бүген сезнең игътибарыгызга Альберт Шакировның Сәфәр пьесасы буенча язылган премьера тәкъдим итәчәкбез. Татарстан Республикасы театр сәнгатен үстерү һәм Марсель Салимҗановның исемен мәңгеләштерү нисбәтеннән 2014 елның 7 ноябрендә Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов тарафыннан карарга кул куелды. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Илдар Зиннур улы Хайруллин бүләкләнә. Salimjanov'daki бүләккә лайык булу әлбәттә минем өчен бик зур дәрәҗә. Мин аның кулына 16 yaşında килеп эләктем. 4 ел училищеда укыдым, шуннан соң 50 ел диярлек, 54 ел инде театрда эшлим. Ул безне укытты, өйрәтте. Ул мине педагогикага өйрәтте. Ул театр өчен күпме артист әзерләде. O tiyatro için күпме yaş rejissörlarga yol açtı. Театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш керткән өчен драматург, язучы, кинорежиссер, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Салават Илдар улы Юзеев бүләкләнә. Гурурланам, дулкынланам да, чөнки менә бу сәхнәдә басып торам. Bu sahnede Marcel Salимжанов icat etken sahne benim için şundan da bu büyük zor vakayga. Rahmet dostlar, yaşasın tiyatr. Şəhərçilər teatrı teatral proyektini əməlgə aşırışı, həm şəhərçilər teatr festivalin ötkərü üçün Tire Şəhər Zamanşa Sənğətkə Yerdən Fonda direktoru İnna Игоревна Яркова бүләкләнә. Спасибо всем большое. Для меня это большая честь стоять на сцене Камаловского театра. Я хотела бы поблагодарить в первую очередь свою команду. Хотела бы поблагодарить эту премию всей команды. Это только одна из нашей большой семьи. Сезнең өчен хәзер премьера. Альберт Шакиров әсәре Сәфәр премьерасы. Режиссер Рамил Дәрәев, спектакльнең сәнгать җитәкчесе Фәрит
Şentаев. Hayırlı sağlıklar. Сәфәр пьесасының персонажлары, анда катнашучылар, бер өлеше безнең авылдан, бер өлеше башка авыллардан дип әйтим инде. Юлда күргәннәрдән һәм тарихта ишеткән белгәннәрдән, тарихчылар белән аралашканнардан җыелган, күбесе җыелма образлар, күпләр таный торгандыр дип уйлыйм инде, андагы күрше хатыннарында, авылдагы кардәшләрне, кордашларны да дип әйтик инде. Барысы да шунда, шулар белән җыелган әйбер, илһамлану, Камал театры белән һәм алар белән аралашып, режиссер Рамил Гәрәев белән бергә менә шул юнәлештә, шундайрак формада язып карыйга дип әйтеп, шуннан башланган эш, Аллага шөкер, менә шушы дәрәҗәгә җиттек. Bu maxsus yazılğanmı менә Johnny Sapkadov? Юк, аның формасы бар иде шундый, менә шундый сәяхәт һәм бик озак сәяхәт. Бу инде татар картына туры килә торган, татарлыкка туры килә торган, үҗәтләнеп шуның кадәр юлга инде теге кирелеге белән мотовлыкка утырып чыгып китү, бу бик татарча шалым дип таптык. Һәм шуңа күрә инде без аны шуннан чыгарып эшләгән идек инде. Аларны 20 ел буена аерып торырлык низак, ул әлбәттә инде бик тирәндә һәм бик җитди әйбер булырга тиеш. Анысы инде менә бүгенге көндә безнең күз алдында нәселләрнең нәселгә кагыла торган темаларның менә шулай гаиләләргә килеп керүе. Алга таба тагын берәр моңсу комедия булмасын, бары тик комедия гына булсын. Алла берсә тырышабыз. Алла берсә, рәхмәт әлбәттә. Җәмәгать һәм ахырдан нәрсәләр әйтәсе килә. Әлеге әсәр, әлеге пьеса бүгенге көнгә бик тә актуаль килә торган әсәрләрнең берсе. Әгәр дә инде моңа инанасыгыз килә икән, сез моны карарга тиешсез. Сез моны күрергә тиешсез. Сез моңа үзегезчә бәя бирергә тиешсез. Дип уйлыйм. Ә менә авторына, Альберт Шакировка, мең рәхмәт, тәмләп, майлап сөйләшүдән тыш, матур майлап, тәмләп сөйләшүдән тыш, бу егет әле бик тәмләп, матурлап, юмор белән яза да белә. Әссәламу алейкум, җәмәгать. Яшәсен театр. Театр дәва. Киләсе очрашуларга кадәр.